Исәмісіз, эфирда адымнар тапшыруы bu атнаның мөһим вакыйгалары турында алдағы ярты сәгатьтә бүгенге тапшыруда менә ниләр булачак. Өлешчә мобилизация, өйрәнүләр атнасы полигоннарда ничек узды? Искә төшерәбез, өйрәнәбез дә инде, өйрәтәләр командирлар. Егетләр китә, авыл эшче кулларсыз калмасмы? Алар онда булса, без монда эшләбез инде, аларга ярдәм итәргә. Тел һәм киләчәк, туган телне саклау укытучыга гына кирәкме? Әни өчен татар телен без шулай әтиәниләр ихтыярына калдырырга тиеш. Танышу, калышу, аерылышу проблемалары. Татар гаиләсен кем сакларга тиеш? Әзерлек белән кияүгә чыккан кыз бала, ул гаиләсен таркатырга тырышмый. Илдә өлешчә мобилизация башланганнан соң 2 атна ярым вакыт узды. Эш дәвам итә. Бүген республика президенты бу мәсьәлә буенча халыктан сорауларның һаманда күп булуын әйтте. Мөрәҗәгатьләрне 122 телефоны, халык контроле порталы, халык фронты, хәрби комиссариатлар аша юллыйлар. Рөстәм Миннеханов һәр кешенең соравын игътибар белән тыңлап, ихтирам белән җавап бирергә кушты. Надо отнестись с терпением, людям объяснять, чтобы никакой грубости, никакого формализма. Да? Во многих случаях там, наверное, просто надо разъяснить. И какие-то эти... Раз телефон есть, туда будут звонить. Раз будут звонить, надо нормально по-человечески, человеческим голосом отвечать. Бу атнада өлешчә мобилизация буенча чакырылган иратларның хәрби күнекмәләре башланып китте. Алар илнең оборона министрлыгы тарафыннан Россиянең күпчелек төбәкләрендә алып барыла. Бу көннәрдә безнең төшерү төркеме Казанның Танк училищесы полигонында берничә тапкыр булып кайтты. Монда нәрсә күзгә ташлана? Барда бик җитди дәрәҗәдә оештырылган. Бер урында танкта һөҗүм итәргә яки һөҗүмгә җавап бирергә өйрәнсәләр, икенчесендә зенитчылар шөгыльләнә. Шәһәр эчендә ачык кырда саклану, беренче медицина ярдәме күрсәтү алымнары. Армиядә хезмәт иткәндә берничә айда өйрәнгән гамәлләрне егетләр монда берничә көндә искә төшерә. Полигондагы өйрәнүләр барышын Илдар Сафиуллин күзәтте. Снимай предохранитель, взводим. Выстрел. Бу кинодагы кадрлар түгел, бу безнең бүгенге чын барлык. Танклар гөрелтүсе, автомат тавышлары һәм инструкторларның көр тавышлы күрсәтмәләре. Полигонда көзгә томан урнына кырга куе төтен ята, дары исе килә. Өлешчә мобилизация буенча җыелган иратлар шундый мөхиттә чыныга. Менә монда танкка каршы һөҗүм итү алымнарын искә төшәләр. Авыр техниканы сафтан чыгару өчен аның төзелешен белү шарт. Техниканың һәр төре үзенчәлекле, аның шартлауга тиз бирелә торган нечкә детальләрен белергә кирәк һәм әлбәттә аннан саклану юлларын. Полигонның бу өлешендә зенитчылар шөгыльләнә. Куе төтен көчле тавышлар астында да бер-береңне ишетә һәм туя белергә кирәк. Күп нәрсә төгәллектән тора. Егетләр армия елларындагы хәрби гамәлләрне искә төшерә. Мен Дальний Востокта шушындай, монда юк түгел, икенче төрләргә бирдә, тоже зенитныйда служить иткәнем. Ни искә төшерәбез, өйрәнәбез дә инде, өйрәтәләр командирлар. Әйбәт тәртип. Полигондагы өйрәнүләр бу атна башыннан бирле бара. Хәрби укулар октябрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Зур мәйданда берничә юнәлеш буенча төркемнәргә бүленеп шөгыльләнәләр. Шәһәр бина эчендә чыкырда корал белән идрә итү күнекмәләре ныгытыла. Медицинага игътибар зур. Дөрес итеп жгут салу, укул кадау усулларын да белергә кирәк. Хәрби хезмәттәге егетләр солдат чагыбыз искә төшә ди. 11 елларда хезмәт иткәнем. Мен дә корабльдә матрос булып званиесында инде обеспечениедә тордым. Армиядә 3 елда өйрәнгәнне монда 3 көндә искә төшеп басал бөтен кешеләр. Ачык урында ятып аталар, бина эчендә диварларга ышыкланып, тәҗрибәле офицерлар мишенга тигән ядрәләрне саный. Төз булу өчен шунда ук киңәшләрен бирә, аңлата, үз мисалында күрсәтә. Подготовка началась с 3 числа. 3 октябрьдә әзерләнә башладык. Бу территориядә 6 уку урыны оештырылган. Аларның барысында да корал бар. Шәһәр эчендә траншеяда эшләү, бинаны саклау, хәрби медицина әзерлеге, инженер әзерлеге. Шулай ук атмыйча гына башкарыла торган күнегүләр дә бар. Танк училищесы полигонында осталыкны арттыру мөмкинлекләре зур. Монда төрле хәрби белгечлекләр буенча күнегүләр бара. По специальности стрелок. Хәрби белгечлегем буенча мин атучы. Мәскәүдә почетлы каравылда хезмәт иттем. Анда да өйрәнгән идек. Мондагы техника белән айырма бар, әлбәттә. Помочь нашим ребятам, которые находятся на линии фронта, также патриотический долг. Монда тирәк күрше төбәкләрдән килгән егетләр дә тәҗрибә туплый. Мисал өчен Башкортстан егетләреннән аерым бер рота тупланган. Танап булышында туда-сюда. Без монда икенче көн нәмә учебкага йөрибез, шул өйрәнәбез инде. Буганда менә шул атырга, хәзер мен атырга йөрибез. Нәрсәдән атасыз? Автоматтан.
Монысы төнге күренештәр. Офицерлар тавышы автоматныкыннан да көчлерәк. Беренче карашка дөм караңгыда кораллардан чыккан ут чаткылары гына ялтырый кебек. Тәҗрибәле һәм сизгер хәрбиләр барысын да күреп тора. В данный момент отрабатываем оборонную технику. Монда оборона техникасын өйрәнәбез. Атучылар коралны атуга әзерләргә, душман кискен һөҗүм иткән очракта һөҗүмнән сакланыр урын табарга һәм шуннан душманга ут ачарга өйрәнергә тиешләр. Мондый хәл хәтта КППда басып торганда да килеп чыгарга мөмкин. Дәресләр көн сайын 10 сәгать дәвам итә. Төшкә кадәр 6 сәгать, көннең икенче яртысында 4 сәгать. Әзерлекнең җитди булачагын танк училищесы җитәкчелеге егетләргә атна башындагы очрашуда ук әйткән иде. В течение 10 суток мы с вами проведем одиночную подготовку. Башта без 10 тәүлек дәвамында һәркем белән аерым шөгыльләнәчәкбез. Бу армия сафларында качандыр алган белемнәрне яңартырга ярдәм итәчәк. Офицерлар исә офицер вазифасында алган белемнәрне искә төшерәчәк. Хәзер көн тәртибе үзгәрәчәк. Сез хәрби атышларда рота батальон әзерлегендә катнашачаксыз. Физик әзерлектән тыш күңел ныклыгы, бердәмлек һәм бер-береңә ышаныч терәк була белергә кирәк ди утны, суны кичкән офицерлар. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Русия мобилизация ил тормышының сәнәгатьнең төрле өлкәләренә кагылды. Бу атнада Владимир Путин мобилизация шаукымы кагылмый торган исемлеккә үзгәреш кертү турындагы указны имзалады. Без беләбез, бронь предприятие оешманың өзлексез эшчәнлеген тәэмин итә торган хезмәткәрләргә бирелә. Хәзер исемлектә студентлар, аспирантлар бар, шулай ук инновацияле фәнни технологик үзәкләрдә укучылар һәм дини уку йортлары шәкертләре, IT белгечләр, элемтә хезмәткәрләре, мәгълүмат белән эшләү, матбугат, кайбер финанс оешмалары. Бу атнада әле беренче тапкыр республиканың авыл хуҗалыгы тармагында броньлы хезмәткәрләрнең күпме булуын хәбәр иттеләр. Татарстанда бу категориягә якынча 10 000 кешеләгә. Бездә ВПК бар, илнең хәрби сәнәгате комплексы. Алар Россиянең оборона куәтен тәэмин итә. АПК бар, авыл алдында исә азык-төлек белән тәэмин итү бурычы тора. Моңарчы яшьләре шәһәргә китү сәбәпле кадрлар кытлыгы кичереп яшәгән авыл өлешчә мобилизациянең беренче шаукымын ничек кабул итте. Илне икмәкле дә итеп, иминлеген дә саклау бурычын авыл ничек үтәячәк? Рания Абдрахманова репортажы. Бүген авылның яшәү рәвеше терлекчелек һәм игенчелек. Һәм ул яшәү рәвеше генә түгел, халыкны азык-төлек белән тәэмин итү мәсьәләсендә иң мөһим урыннарның берсе дә. Күпчелек агрофирмалар, крестьян-фермер хуҗалыклары, гаилә фермалары, шәхси хуҗалыклар авылда урнашкан. Әмма соңгы берничә дистә елда авыл хуҗалыгы тармагында кадрлар кытлыгы үзен сиздерә. Күпчелек төбәкләрдә урбанизация көчәюен күрәбез. Яшьләр шәһәрне сайлый. Шуңа күрә кадрлар мәсьәләсе элек тә, хәзер дә мөһим булып кала. Балтач районының арбор хуҗалыгы. 2,5 гектар җирләре бар, 1,5 баш мөгезләре терлек тоталар. Хуҗалыкта 75 кеше эшли. Илдә барган өлешчә мобилизация шаукымы Татарстан читендәге бу авылга да барып җитә. Узган атнада 41 яшьлек механизаторларына повестка килә дә китеп бара. Ул 20 ел элек эчке гаскәрләрдә хезмәт иткән булган. Монда тракторда эшләгән. Армия киткән егет эшләгән техника нидә? Фирмада эшли. Иптәш егет эшли аны өчен фирмада. Ул иптәш егете нинди вазифада иде? Тоже Беларуста МТЗ 82 тракторында эшләде. Хуҗалыкның 21 егете хәрби бурычлы булып санала. Яшьләре 50-гә җитмәгән. Техника йөртүчеләр, агрономнар, бригадирлар, терлекчеләр 5-сендә бронь бар. Кемнәр бронировать ителә, военкомат билгели һәм аларны әле без һәрбер кешене алып барган. Мәсәлән, водитель безнең 30 яшьтән соңына бронировать ителә. Агрономнар 35 яшьтән дип куелган инде, трактористлар 35 яшьтән соңына бронировать ителергә мөмкиннәр. Дөресен әйткәндә тамамлап ябыз кызгычларны. Шуңа күрә бүгенге көндә механизаторларның бушлары да бар. Конечно, яз көне, җәй көне механизаторга кытлык күп иннән соң икән. Кирәк механизаторлар, конечно, бик кирәк безгә дә ни. Туганын чакырган икән инде, куя барасын. Бармыйча хәл юк инде. Без бөтенебездә военный обязанный кешеләр. 96 елларда хезмәт иттем Таләтти шәһәрендә. Ішкі эшләр гаскәрендә. Шакырсалар барабыз инде. Мин үзем дә шундый фикер, шакырсан кашып калып йөреп булмый. Хәрби хезмәткә чакырылучылар тагын да булса, егетләр киткән вакытка аларны олылар алыштырачак. Мен үземне малайда шунда, пока ялда гына. Берни дә юк. Таза сау ишен сауга катына шунда. Алар анда булса, без монда эшлибез инде. Ширмешән районының биоагро хуҗалыгындагы егетләр дә бүген иртәгә повестка килер дип көтә. Предприятие районда иң зурларның берсе. 23 000 гектар сөрү җирләре бар. Хәзер чәчкеш һәм сукаларны кышка әзерлиләр. Техникада 60 кеше хезмәт куя, 36-сы хәрби бурычлы. Рәмзил Гарифуллин 21 ел элек Ирак көнчыгышта хезмәт иткән, артиллерияче. Апилтәгән мөмкиннәр инде бөтенебезне. Апистар барабыз инде берничә ел булмый. Сен сабарып кайтырасың главное. Алсалар да качмыйм. Үзебезнең Россия халкын сакларга нитәргә, хатыннарны, әтиәннәрне. Калган хезмәттәшләре дә шундый фикердә. 2004-тән 2006-га хәтлек тулыга призвать иттеләр инде, водитель булып.
Ниттеминде служиттем анда. Тоже анда да баранка, мында да баранка инде. Бу хуҗалык өчен повесткалар килү кадрлар өчен борчу тудыра торган мәсьәлә. Чөнки соңгы 2 елда гына кадрлар мәсьәләсе хәл итеп бетерелгән була. Шуңа хәзер 5 кеше алынса да эш туктарга мөмкин диләр. Кадрлар итмәсә баса инде монда бөтен нәрсә баса. Бик авырга туры килә, если, например, безнең егетләрне ала башласалар, бездә основном яшь егетләр, потому что теге хәзерге современный технологиялар буенча компьютерда теге GLONASS ниләре бөтен треклар белән йөрергә теге напичканы инде компьютерлар белән. Бик теге возрасттагы кешеләргә бик авыррак эшләргә. Ләкин шул ук вакытта авыл хуҗалыгындагы һәр җитәкче аңлый, китүчеләр илнең иминлеген тәэмин итсә, калучылар илнең азык-төлек белән тәэмин ителеше өчен җаваплы. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә хәзер грантлар, дәүләт программалары буенча фирма төзүчеләр, шәхси гаилә бизнес алып баручылар байтак. Димәк, алар министрлык алдында да, дәүләт алдында да бурычлы. Үтәлергә тиешле килешү шартлары, аның сроклары бар. Бу очракта нишләргә? Авыл хуҗалыгында бүген безнең күп санлы КФХ бар, күп генә бүген ЛПХлар, шулар булгач инде анда һәрбер кеше санаулы, һәрбер кеше үзенең гаиләсеннән, үзенең мөмкинлегенә чыгып эшли. Шулай булгач инде шушы цепочкадан бер генә кешене алсаң да, бу инде аның йогынтысы бик зур була. Дәүләт программаларында катнашып, мисал өчен былтыр җиңгән ди начинающий фермер. Һәм ул бит инде дәүләт программасы буенча әлеге эшен алып барырга тиеш. Китеп барса, аның хуҗалыгын кем карый дигән? Без алай рассуждать итмәйбез. Если или безгә без кирәк икән, то без барабыз. Но әйтик, или безгә карарга тиеш. Касирдә безне калдырырга или кырда калдырырга, или мобилизация буенча алырга. Эш шунда инде безнеке. Илне дә защитәргә и солдатларны да ашатырга. Бу атнада министрлык авылдагы мобилизация буенча мәгълүмат җиткерде. Хуҗалыклардан да, переработка предприятиеләренә безгә килә хат бар. Шуны хәтле кеше бар, калдырырга, эшләтергә. Но ой бер бездән тормый дип әйтәсе килә. Мөмкин дә шундый хәл булгач, безнең 600 предприятиеләренә бронь куелган 49 мең кеше эшли бу 600 предприятиедә, 38% кеше безнең броньда тора. Иң кирәкле эшчеләрне броньлау мәсьәләсенә килгәндә, анда конкрет эшче түгел, аның вазифасы броньлана дип белгечләр. Агросәнәгать комплексының нинди юнәлештә эшләвенә карап, әлеге бронь кую эше даими алып барылырга тиеш. Моны артык бюрократия эше дип санап, вакытында документ тутырмаган оешмаларның эшчеләренә повестка килгән очраклар бар инде. Шул исәптән авыл районнарда да кайсылары бронь кую эшенә җаваплы карый, бүген кадрлар кытлыгы кичерми. Күмәш кондитер комбинаты Татарстанның иң әһәмиятле стратегик предприятиеләренең берсе. Олар Казанның 30% халкын һәм республиканың 15% халкын ипи белән тәэмин итә. Бронирование номенклатура буенча эшләнә ул. Менә шундый номенклатура бар бездә. Бу эш безнең белгечләребезне югалтмаска ярдәм итте. Казандагы бу комбинатта 700 кеше эшли. Смена сайын шуларның 3тән бире чыга. 300 иратның 9-ы хәрби бурычлы. Яртысында диярлек бронь бар. Минем төп вазифам шушы упаковочный отделениедә эшне оештыру. Әгәр туры килсә, теге үзебезнең илчелекләрен сакларга чакыралар икән, барабыз. Коркып нитеп тормыйбыз. Кирәк икән барабыз. Илем булмаса, ашарлык ипиендә булмайды. Бөтенесе фронтка чыгып киткәнсен, монда кем кала дигән шикелле, монда бит тоже халык ашатырга кирәк, эсертергә кирәк. Без бит инде икмәк җитештерәбез. Моннан тыш мондый предприятиеләргә мобилизация биреме кушыла. Безнең предприятие шундый объемына ясый ала. 160 тонна һәр көнне ясый алабыз. Безнең предприятие шуңа рассчитано. Әлегә кыр эшләре тәмамланып килгәндә өлешчә мобилизация шаукымы үзен бик сиздерми ди авыл хуҗалыгы предприятиеләре башлыклары. Алар монда ике әйберне аңлап эш итә. Беренчедән, приказ ул приказ. Авылдамы син, шәһәрдәме, аны үтәргә кирәк. Икенчедән, эшне тагын да җаваплырак итеп оештырырга кирәклеге көн кебек ачык. Рания Абдрахманова, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Олег Мыльников, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Безнең илдә октябрьнең 1 якшәмбесендә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Бу табыныбызны икмәкле иткән һәр кешегә рәхмәт әйтә торган көн. Елына, яңгырына, җиленә һәм дөньядагы вазгыятның нинди булуына карамастан, басу да вакытында эшкәртелергә, сыер да вакытында савылырга, икмәктә камыры күтәрелгән мизгелдә мичкә керергә тиеш. Без кибеттә әле икмәк түгел, ә 1-2 сәгатькә карабы да үткәндә нинди ажиотаж башлануын инде берничә тапкыр күрдек. Икмәк һәр чак табын түрендә. Быел 5 миллион тоннадан артык ашлык үстереп җыеп алган игенчеләребезгә чын күңелдән рәхмәт әйтеп, бәйрәм белән котлыйбыз. Это праздник людей, которые
каждый день своим нелегким трудом обеспечивают продовольственную безопасность не только республики, целым странам и крупный агропромышленный регион. И в этом году у нас достойные результаты. Вот по зерновым у нас валовка более 5 миллионов. Отдельные слова хочу адресовать труженикам отрасли и растениеводства, и животноводства. Бу атна башында Камчаткада Россиядә алиут телендә сөйләшкән соңгы кеше вафат булды. 2010 елда Россиядә бу телне белгән 45 кеше булган. Бу безнең ил өчен зур югалту. Ул Камчаткада яшәүчеләрнең туган телен саклауның никадәр мөһим булуын күрсәтә дип белдерде бу төбәкнең губернаторы. Монда әлбәттә саклыйсы калмаган инде. Мондый хәбәрләр күңелдә авыр тәэсир калдыра. Телне туган тел буларак белгән халыкның бетүе ул башка телдә сөйләшүче кешенең алиут телен вузда өйрәнүе белән бер түгел инде. Кызганыч. Дөньяда юкка чыгучы һәм чыгу алдында торган телләрнең атлысы күптән бар. Аны телләрнең кызыл китабы дип йөртәләр. Татар теле исемлеккә керми, әмма бу хәбәр туган телебезне белү, аны балаларга өйрәтүнең мөһимлеген ачык күрсәтә. Бу хәбәрнең укытучылар көнендә килеп ирешүе дә символик иде. Бүген республикада 3200 татар теле укытучысы бар. Аларның портретын ясасак, ул һичшиксез хатын-кыз образы булыр иде. Уртача яше 40-та, күпчелегенең эш тәҗрибәсе 11 елдан артык. Туган тел укытучысы бүген нинди уйлар белән яши? Нәрсәне үзгәртергә тели? Киләсе репортажда. Дәфтәрләребезгә шушы көз фасылын сүрәтләгән сүз тизмәләре языгыз әле. Яңгырлы еллар та була ул көз. Сары көз, алтын көз. Яфраклары бик матур. Урамда йөрисең, йөрисең дә, алар шундый матур теге сөйләшәләр безнең. Зөләйха Хафизова Казанның 11-нче татар гимназиясендә татар теле һәм әдәбияты укытучысы. 29 ел балаларга туган тел өйрәтә, аның матурлыгын төшендерә. Битараф өйрәнү теләге булмаганнарын да кызыксындыру җаен эзли. Менә мәсәлән, халык авыз иҗат әсәрләрен өйрәнәбез бит. Һәр бала башлангычта менә үзем укыткан сыйныфларда, коллегаларым да шулай эшли. Кимендә 5 мәкаль, 5 табышмак, тиз әйткечләр, санамышлар, сынамышлар ул яттан белә, өйрәнә ул аны. Ул сүзнең тәрҗемәсен дә белә, мәгънәсен дә белә. Татар гимназиясе булса да, монда татар телен белмәгән балалар да килә. Англиядән күченеп кайтып, бер авыз сүз русча һәм татарча белмәгән кызга ул Тукай телен өйрәтә алган. Инглиз телендә татар теле белән охшаш авызлар бар икән, дия чагыштырып өйрәнде, менә телне чагыштырып. Әле алай гына да түгел, татар шигырьләрен инглиз теленә тәрҗемә итә. Турыдан-туры менә тәрҗемә итә, ул рус теле аша түгел. Өйрәнү кыен, программасы авыр дип әйтүчеләргә моннан да яхшырак мисал юктыр. Бу бит әле телне өйрәнү сәгатьләре кимегән вакытта. Йөрәкне иң авырттырганы әдәбият. Атнага бер генә укытыла. Менә эшли башлаган елларда 3-4 сәгать укыткан чакларда бар иде. Бала бит ул әдәби әсәрне укырга да, күңел аша үткәрергә дә, матурлыгын тыйырга да өйрәнергә тиеш. Кипет зур яшел, кипет зур яшел. Монысы Казанның 114-нче мәктәбе. Телне бөтенләй белмәүчеләргә чит телне өйрәткән кебек яңа баштан башлыйсы. Җиңел үзләштерелсен өчен төрле проектларны кулланалар. Үз үсеш технологиясе буенча үзләренә билге куюда стимул бирә балаларга. Телефонда үскән буынның аны да файдага куллану җаен тапкан мөгаллим Әләйсән Шәрәфетдинова махсус кушымта аша тәрҗемә итеп рольләргә бүлеп мультфильм геройларын татарча сөйләтәләр. Бу укучыларга бик ошый. Менә мондый татарча тавышландырылган мультфильмнарны дәресләрдә дә күрсәтеп була, сыйныф сәгатьләрендә дә күрсәтәбез. Әле аны бер сыйныфның эшләгән эшен икенче сыйныфка кереп күрсәтәсең, алар тавышларын таныйлар, тагын кызыксыналар. Минем максатым, мәсәлән, инде анда теге иркен сөйләшмәсә дә, уңайсыз ситуациялардан чыга алырлык булсын. Кибеттә әйбер сорый алырлык булсын, урамны сорап яки инде аңлата алсын аны. Укучылар бит алар авырлыклардан куркып, әйдәгез, без рус теле төркеменә күчәбез дияр инде. Без инде моны туган рус теле төркеме дип әйтәбез, диме? Рус телен тирәнтен өйрәнергә. Менә бу булай итеп эшләгән вакытта алар минем рус төркемнәренә күчмиләр. Шулай татар теле укытучысына башка мөгаллимнәргә караганда күбрәк тырышырга туры килә. Бу безнең бүгенге чынбарлык. Чыпшын татар балалар килә. Әтиәниләре минем белән телефоннан бик матур итеп татарча сөйләшәләр, ләкин балада татар теле инде әзрәк. Күпкә әзрәк. Аларның бер яраткан сүзләре бар, шүт-шүт беләм дигән. Менә әти-әниләргә әйтәсе килгән сүзем шул. Балагызны өйдә мәктәпкә биргәнче, балалар бакчасына җибәргәнче
татарча өйрәтегез. Мәктәпләрдә бүген 3200 татар теле укытучысы бар. 5 ел элек 5000 булган. Сәгатьләр саны кимегәч укытучыларга эш кимеде. 1000 ярымы башка фәнне укыту өчен курслар узды. Алар хәзер башлангыч сыйныфлар математика, география, җәмгыять белеме, тарих укыта. Бу таби Айгөл Миңнуллина да мәктәпкәчә яшьтәгеләр белән эшләү башлангыч сыйныфлар укытучысы белгечлеген үзләштергән. Яшь мөгаллим мәктәпкә нәкъ шул елларда 5 ел элек килә. Дәресләр санының кимүе, классны төркемнәргә бүлү, татар телен гариза язып уку, ул татар мөгаллименең дә кадерен киметкән еллар. Бер класстагы сыйныфта 30-32 бала, шуның 15-е минем дәресемә килгән. Бу инде яртысы дигән сүз әйе, һәм бу бик зур күрсәткештер дип уйлыйм. Ни кызганыч, өлкән сыйныфларда әлбәттә инде бу алай ук түгел, төркемнәргә җыела 9-10, күп дигәндә 12 бала. Әти-әниләр 1-нче, 2-нче, 3-нче сыйныфларда татарча укыган баласын рус төркеменә күчерә. Укытучының да, укучының да хезмәте шулай юкка чыга. Мөгаллим моңа ничек түбәнсенмәсен инде. Татар теленең торышы, укытылышы ни кызганыч укытучыларга һәм әти-әниләргә генә кайтып кала. Әгәр дә ул дәүләт тарафыннан катырак тырылып, бит дәүләт тарафыннан шулай ук бирелсә, бәлки безгә җайлырак булыр дип уйлыйм мин. Бит математиканы берәү дә сайлап укымый шулай бит. Мисал өчен бездә немец теле өйрәнелә, мәҗбүри өйрәнелә. Әни өчен татар телен без шулай әти-әниләр ихтыярына калдырырга тиеш. Менә шундый уйлар, борчулар белән яши бүген туган тел укытучысы, үзенең кирәклеген исбатлап. Шулай күңел дә тула, кәеф тә кырыла, әмма балалар үзләре үк укытучыны шатландыра да. Әле 3нче көн генә мине бер малаем шаккатырды. Ләйсан Вазыховна без челлендж эшләдек ди. Мин әйтмәдем бит әле аларга бу турыда. Алар чыгып тәнәфестә һәм өйдә кичкә кадәр гел татарча сөйләшергә сүз куештык ди. Менә бу көннәрдә генә булган хәл, бу инде минем өчен бик кызык та булды. Бик рәхәт тә булды менә моны ишетү. Без бүген аралашкан укытучылар арасында өлкән һәм яшь буын вәкилләре дә бар. Шунысы игътибарга лаек, сыналсалар да үз эшенә тугры, нәтиҗәгә эшли торган горур мөгаллимнәр алар. Андыйлар булганда өметсездә дә өмет уяна. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Безнең алдагы репортажыбыз телне саклауның төп урыны гаилә турында булыр. Гаилә, бер-береңне табып гаилә кору, аны саклап калу, балалар үстерү. Гаилә институты кыйммәтләре үзгәреш кичергән чорда гаиләдә халкыбызның традицияларын саклау турында сүз йөртергә кирәкми дә кебек. Белгечләр кавышуларның елдан-ел кыенлашуын күрәбез ди. Аерылышулар да күп. Моны республикада яшьләргә ныклы гаилә серләрен ачып бирергә тырышучы курсларның даими ачылуыннан да күрергә мөмкин. Димәк, аларга ихтыяҗ бар. Бу нәрсә белән бәйле соң? Бу хакта Алия Хәйретдинова. Бөтенләй ят ике йөрәкнең бер булып тибә башлап иң якын кешегә әверелүе үзе бер гаҗәп булса, яратышы бәйләнешкән парларның аерылышуга барып җитүе үзе бер фаҗига. Хәзер аерылам дигән кешегә электрон дәүләт хезмәте аша да гариза бирергә мөмкин. Әмма гаилә коруга җитди карашлы яшьләр дә, аларга ныклы нигез булдырырга ярдәм итәргә туручылар да күп. Минем әтием белән әнием инде 30 елга якын бергә яшиләр һәм алар минем өчен бик зур үрнәк. Гөлшат Галимуллина Балташ кызы кечкенәдән табиб булырга хыялланган. Бүген ул Казанның онкология диспансерында анестезиолог-реаниматолог булып эшли. 28 яше тулган, гаилә кырасы килә. Шуңа күрә Диния нәзарәте тарафыннан оештырылган яшь килен проектында катнаша. Гаиләгә әзер булып килү әлбәттә бик зур проблемаларны узып китергә мөмкинлек бирә. Һәм шунлыктан гаиләләр ныграк булачак, аерылышулар әзрәк булачак дип уйлыйм. Яшь килен проекты Татарстанда 7нче тапкыр уза. Курслар онлайн форматта булу сәбәпле чит илдән дә катнашучылар бар. 6нчы сезонда дәресләргә Төркия, Гарәп әмирлекләре, Индонезиядән кызлар кушылган. Беренчесе шушы ир белән хатын-кыз арасында булган бурычлар, алар гаиләдә нинди урын тоталар. Аннан соң туганнар арасында булган мөнәсәбәт. Чөнки соңгы вакытта туганнар, әти-әни, ирнең әти-әнисе, ягъни кайнана белән кайната. Менә шушы мөнәсәбәтләр хакында җәмгыятьтә төрле сүзләр яңгырады. Төрле эчтәлекле фильмнар карарга, китаплар укырга тырышабыз. Бу чаралардан соң безнең кызлар белән әңгәмә оештырыла. Бу әсәрләр нинди яхшы тәэсир итә ала кызларга гаилә тормышында. Татарстанда яшьләргә ныклы гаилә төзергә ярдәм итүче курслар күп, аларның барлыкка килүе дә юктан түгел. Соннар шундый, бездә һәр икенче диярлек гаилә таркала. Иң начар еллар 2002, 2008 еллар була дип Фәннәр академиясе хезмәткәрләре.
Семьяның тотрыклы булмавы, шулай андары ир һәм хатын-кызларның семья кырудан качулары. Икътисади сәбәптә күп киләчәккә менә ошамау. Чынлыкта да менә иратларда хатын-кызларда семья кырырга ашыкмыйбыз дибез инде. Аннан соң бит инде семья кырмаучылар да бар. Миграциядә күбрәк катнаша башлады хатын-кызлар бик күп актив. Аннан соң социаль проблемалар күп бит. Характер дип әйтәбез инде, үзара туры килмәү. Районнарны алсак, аерылышулар буенча беренче бишлеккә Яршаллы, Казан, Азнакай, Әлмәт, Буа керә. Ә менә Балта, Чүпрәле, Балык бистәсе, Аксубай, Актаныш ныклы гаиләләре белән аерылып тора. Соңгы арада гаилә кырырга теләмәүчеләр бу вакыйганы кичектереп торучыларның саны арткан. Галимнәр моны республика эчендәге миграция белән бәйли. Яшьләр авылдан калага күчүне максат итеп куя, югары белем алырга, яхшы эшкә урнашырга тырыша. Яшьләр менә шул семья кыру вакытында нык башка шәһәрләргә китәләр. Ә кайберләр киресенчә районда тупланып кала. Бигрәк тә бу Балтач районнарында ул туган җирдә калу дигән нәрсә бар. Кызга кылынышка каршы менә Арча районын алсак, миграция бик тискәре. Соңгы менә күрсәткечләр буенча бик күп китә. Менә бит минем алда күпме папкалар, алар барысы да анкета, тутырылган анкеталар. Татарстанның танылган яучысы Наилә Җиһаншина әйтүенчә, бүген гаилә кырырга теләүчеләр күп, әмма аларның танышырга вакыты юк. Аңа ел сайын меңләгән анкета килә. Күбрәк 20-35 яшьтәге хатын-кызлар яза. Соңгы елларда иратлар күбәйгән. Аның эше һәм аның инде матди яктан тотрыклы булуы. Менә хатын-кыз өчен ул иң беренче бүгенге көндә беренче булып торган теләк. Ә иратларның бер кайчан да үзгәрми торган теләкләре әлбәттә хатын-кызның матурлыгы. Аны инде бер нәрсә белән дә бер нинди еллар да, гасырлар да алыштырмый торгандыр. Аларга әлбәттә матур хатын кирәк. Әзерлек белән кияүгә чыккан кыз бала ул гаиләсен таркатырга тырышмый. Чөнки ул алдан ук белгән проблемаларга юлыкса, ул әлбәттә аларның чишелеш юлын белә. Матурлык туйда гына кирәклеген нәкъ менә туй алдыннан аңлатырга тырышалар Казанның никах үзәгендә. Хәзрәтне чакырып, никах алды вәгазы сөйләтәләр. Булгалады шундый очракларда, мәсәлән, хәзрәт сөйләгән вакытта, иратның бурычлары шундый булырга тиеш, хатын-кызның бурычлары шундый булырга тиеш, ниндидер бер теге яшьләрнең йөзендә дип әйтик, шикләнү, икеләнү дигән андый очраклар әлбәттә булды. Нишләптер хәзерге яшь кызлар дип әйтик инде, кәләшләр, аларның элеккеге кебек безнең менә әти-әниләр вакытында кебек бергә бердәм гаиләне күтәрергә дигән фикер юк. Менә шулай Татарстанда гаиләләр башка төбәкләр белән чагыштырганда ныграк, әмма ике никахның берсе таркалу гаилә институтында проблемаларның күп булуын күрсәтә. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Шушының белән бүгенге адымнар тәмам. Эфирда бер атнадан очрашырбыз. Исән-сау булыгыз.